тормышта бер кайчанда бер кемгә дә сөйләп булмый торган серләр була. Бер кайчанда бер кемгә дә бирми торган, үзен генә юга торган кирләр була. Әйтергә тиеш булып та уйлый торгач, әйтелмичә калган сүзләр була. Гомер буе онытырга тырышып та, онытылмый торган күзләр була. Күзен ак-караны аера алмый торган, ялгыз җан асраган көннәр була. Үреп, сүтеп, чорнап, бәйләп, уйлап чыккан, таңы атмый торган төннәр була. Аңлатырга сүзләр табып булмый торган, сине бәйләп алган сагыш була. Күргәннәргә сабыр булып, күрмәгәнгә күрсәтмәсен дигән язмыш була. Башына төшмәгән кеше белми торган, аңлый алмый торган әрнү була. Үзен күптән гафу итеп, ә йөрәген кабул итә алмаган халәт була. Һәм шуларның барсын түкми, чәчми, кеше күңеленә салып куя. Яши, авыр бер йөк булып, күңелдәге сандык шыплап тула.